Салют, иптешлер! Сіз Қобаттан ТМТV каналында. Сіздің білен Қобаттан мен, Зиля Сәбитова. Әм біз бүгін ешлік тауышы топшыруында болған клипларыны буарлап, аларны түрлі басқышларға орнаштырырмыз. Телевизорның тауышын қотыра қошып, менің білен рәхім етіңіз. Тіке тапшыруны тіке жыршы ашып жіберге тиеш. Шуңа күрә ұзын сөзінің қысқасы қоршалығыз. 11-ші басқышта бұл атнада тіке Валерий Назаров. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетмей күрешүләр сирәк. Эшләремне ташладым да очтым, янарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Яхшы кеше булсын иде диеп, тәрбияләп үстергән улым. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Узган атнаның жеңүчесе бу атнада 10-нчы баскычта. Ничек шулай килеп чыга ала соңыл дисәгез, исегезгә төшерәм. Урыннарны бары тик сез хәл итәсез. Шуңа күрә барлык клипларны игътибар белән карап барыгыз. Сезне Илдар Идиатуллинга тапшырам.
Ике йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береннән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Клипта яшеллек булса, сәгатьләр буе карарга әзермен. Киләсе клипта яшел агачлар, яшел чирәм дә бар. Шуңа күрә әйтеп куям, киләсе клипны мин бик хисләнеп караячакмын. Каршы алыгыз 9-нчы баскычта Римма Сафиуллина. Çıktın yollarıma, tatlı uylar bulup uraldan, bәхет тауларына алып менгәч, бураннарга кереп югалдың. Сине көтеп чыгам озын юлга, бураннар гына кире бара. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып тора. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар
күтіп тұрам. Бір адашып келіп шыққана, үстай алқын янған жүрегіме, сөнмәз үшін сүйутыма. Сені күтіп шығам ұзын юлға, тек бураннарға келіп барам. Қауыштырса қауыштырыр бізні, бақыт тауы шақырып тұрар. Сені күтіп шығам ұзын юлға, тек бураннарға келіп барам. Қауыштырса қауыштырыр бізні, бақыт тауы шақырып тұрар. Қауыштырса қауыштырыр бізні, бақыт тауы шақырып тұрар. Бақыт тауы шақырып тұрар. Бақыт тауы шақырып тұрар. 8-нче орын бу атнада хит-парадка күптән түгел килеп кергән Радикка китә. Ул һәр атна сайын әкрен генә өскә таба менеп килә. Бик тиздән беренче эшлеккә дә эләгәсенә бер дә шикләнмим. Каршы алыгыз, Радик Галиев. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигәле дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Сіз булмыйк һәм сезләргә сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк күзен киткән кошларга. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Яшигәле дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап.
7-нче урынны бу атнада башкалардан айрылып туручы җырчы яулады. Аның клиплары гел юмор белән бергә атлый, образлары артыннан да күзәтергә бик кызык. Сөйләп тормыйм, үзегез карап үтегез. 7-нче урында Илнур Юламанов. Шынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта дейме, юкта дейме, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлардан кайда кышлаганның, күрсәтте мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта дейме, юкта дейме, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Яланмыйм да ачу йөрүтмим, көчле булып калдым хәзер мин. Җырым белән кайнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта дейме, юкта дейме, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Телевизордан караганда яшьлек тавышы озак барган шикелле тоелса, менә монда басып турганда 1 секунд эчендә үтеп киткән кебек. Менә хәзердә әле кайчан гына 11-нче урынны әйтеп маташа идем, инде 6-нчы баскычка да килеп җиткәнбез. Каршы алыгыз, Илшат Хамадиев. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mene. Зульфия, нәрсе ол? Қоя. Марсель, айда хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, айда хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Үпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Айрылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел.
ауыр, қойшағында мүмкін түгел. Алдаулары жеңіл, ышандыру ауыр, қойшағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргәш, жанарны киміргәш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Юлларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Қиялны жиміргәш, жанарны киміргәш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Юлларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Юлларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. TMTV каналын қарау бик әйбәт. Әмна TMTV-ның социаль челтәрләренә язылу икеләт әйбәт. ВКонтакте һәм Telegram сәхифәләре сезнең өчен эшләп килә. Рәхим итегез. Мин инде күптән язылдым, ә хәзер сезнең чират. Сүзне алга таба Элина Нишевага тапшырам. Урынга менеп жеттік.
Киләсе резидентыбызның булай ук өске баскычларга әле менгәне юк иде. Аның өчен чын күңелдән шатлансагыз була. Үзе дә шиксез шатланадыр дип ышанып калам. Каршы алыгыз Лилия Мазитова. Соңғы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Хәзер игътибар. Беренче эшлек медальләр яулаган җырчыларны горурлык хисе белән игълан итәргә мин әзер. Мөхтәрәм телевизор караучы дуслар, каршы алыгыз. 3нче урын бу атнада Эдуарда Магдеевага китә.
Хәзер хөрмәтле вә яраткан караучыларым, шулай ук игътибар. Икенче баскыч. Анда безне бу атнада шәп җырчы көтеп тора. Сызгыра каршы алыгыз. Икенче урында Эльвир Габдуллин. Ошып, мен тағы бір көз жетті бет, әлі ялтап қайтабыз іш біткештен алды. Нендей yol yurtu indi ol? Oğulda iş bitkeni. Яра, оларыса балыққа кеттім. Çaklarda unutabız hislerini İkimiz iki pışmakta uzdırabız kişilerini Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık Yoksa uzmasın ömürler Yüllerde yanarlık Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık Yoksa uzmasın ömürler Yüllerde yanarlık Şitke qarab şey işəbiz Arada uyutuman Tatlı balda başı gibi Kaynar şey salkın sıman Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yoksa uzmasın ömürler Siyulerde yanarlık Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yoksa uzmasın ömürler Siyulerde yanarlık Süyü kadrin bilip yaşayık Uzmasın yalğız kişiler Bulsun barı aralarda Süyülü oynar tisiler Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yoksa uzmasın ömürler Siyulerde yanarlık Şunday motor aylık işler Birge yıldız
Birinchi o'rinni aytır oldindan bарлык kliplarni tag'in bir qat qarab o'tik. Yürek yürek eti yüreğe Biyik tükken bener için Durmuş bastıçları Lekin yaralamagına Yandırma yüreğimni Belirsen ele anlarsan Benim de yüreğimni Seni kütüp шығам Азын юлыға Тик буранларғына Кері барам Düşürmekçi көңілләрне Яшігіл алыға Парап дұшманыға Түгел дұсқада Бұлмай қайшақта ярап Anlatmada, sıvıtmada İki yürek arasın Жаннардағы сағышларны Бәхет нұрлы қапыласын Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч Син миңа, мин сиңа бер кем түгел Юлларда айрылгач, анатлар кайрылгач Син миңа, мин сиңа бер кем түгел Күпме еллар үткәндә Яшермә хисләрем Сүзсез мине аңласын Синең саф йөрәгем Хәлләрем минем яхшы Хыяллар минем якты Хыял мине йөрәгемне Хисләрем тулы бакты Yüreğim delirdi İşlettin ikensin Yoklağım gönlüm Шундый матур, айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык. Юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Яшьлек тавышы тапшыруының җиңүчеләрен каршы алырга әзер булсагыз, куллар чаба башласагыз була. Бу атнада беренче баскычта күркәм гаилә, җырлы гаилә каршы алыгыз. Яшьлек тавышы тапшыруының җиңүчеләре Рамил һәм Рамилә Хайретдиновлар. Күпмегенә назлы булсалар да Серебезне җилләр белмәсен Мин бәхетле бәхет шуша икән Бәхетемә күзләр тимәсен Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсин Мин бәхетле әйтергә дә куркам Бәхетемә күзләр тимәсен Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен Син минеке минем бәхетемсин Бәхетемә күзләр тимәсен Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсин Мин бәхетле әйтергә дә куркам Бәхетемә күзләр
Саубулашыр мезгіллер де келіп жетті. Шының білән ешлік тауышы bu атнаға тамам. Мен Диля Сабитова сіздің білән саубулашып тұрам. ТМТV каналынан ойрылмағыз. Сау сәлемет болып бір-бірімізді яратып яшик. Пока-пока.